Кешегә ялгышу, хаталану, шигенү хас. Бу табигый. Ничек кенә булмасын, аңлы рәвештә, кай вакыт белмичә Аллаһ Тәгалә каршында гаеп эшлибез. Бу гамәлләр өчен без Аллаһ Тәгаләгә җавап бирәчәкбез һәм кыямәт көнне соралачакбыз. Һич шиксез, бары тик кодрәтле Аллаһ Тәгалә генә кулларының уйларында һәм йөрәкләрендә нәрсә булганын, аларның чын хәлен белә. Ураза исә хаталарның гафу итүгә лаек булу һәм бу гөнаһларны бетерергә, барсында яңа биттән башларга яхшы мөмкинлек булып тора. Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләренең берсендә әйткән: Кем Рамазан аенда әҗергә өмет итеп вә ышанып ураза тота, аның элегрәк кылган барлык гөнаһлары кичереләчәк. Аллаһ Тәгаләнең рәхим шәфкате шиксез ки, хәтта Рамазан аенда тоткан бер көн уразадан алып, киләсе изге Рамазан аена кадәр ел дәвамында кылынган хаталарыбыз һәм гөнаһларыбызны кичерә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә әйтелгәнчә, Рамазан ае киләсе Рамазан ае өчен юлым булып тора. Алар арасында кылынган гөнаһлар, зур гөнаһлардан гайре, Аллаһ Тәгалә тарафыннан кичерелә. Хәзер, гамсез дустым, җавап бир. Үз нәфсең һәм теләкләрең хакына син Аллаһ Тәгаләнең шундый юмарт бүләгеннән, аның ярдәмендә гөнаһларыңнан һәм хаталарыңнан арынып, чистарынып, барсында яңа биттән башлап җибәрү мөмкинлегеннән баш тартырга әзерме? Әллә моның өчен бәя сиңа артык югары тоеламы?